Сизмей қалдық, өтіп кетті еще один год. Өмір жолай тез өтті, не заметишь вот. Яратып шышы. Хөрмәтле әти-әниләр, кадерле балалар. Исәнмесез барчагызга. Яңа ел белән тәбрик итәм. Саулык, байлык, тынычлык телим барчагызга. Дорогие родители, дорогие дети, поздравляю вас с наступающим Новым годом. Желаю вам здоровья, счастья, радости. Пусть Новый год принесет вам новых эмоций, приятных, радостных моментов. И сейчас я хочу поделиться с вами самым нашим приятным, радостным моментом, открытием татарской школы в городе Домодедово. Наша школа называется Дуслык, дружба. Адрес нашей школы – город Домодедово, микрорайон Центральный, улица Восточная, дом 11. Находится в культурном центре татарской автономии городского округа Домодедово. В нашей школе дети не только изучают родной язык, но мы еще занимаемся прикладными искусствами. Мы проводим мастер-классы, творческие вечера, учим татарские песни, татарские пляски, учим историю нашего великого народа. Знание нашей истории, знание своих корней дает не только поддержку, но и как дерево подпитывается корнями и становится мощной в круговороте жизни, в круговороте мегаполиса. Особенно сейчас, в наше время, когда столько происходит событий. Есть события приятные, есть события неприятные, но когда у тебя есть понимание, что есть свое родное. В нашей школе ребята знакомятся друг с другом. Ребята, кто-то знает уже родной язык, кто-то только сейчас начал его изучать. В группе находятся дети от 5 до 15 лет. И это тоже создает свою атмосферу дружелюбия, поддержки. Старшие помогают младшим, младшие смотрят на старших и учатся, потому что пример всегда важен. И я бы еще хотела обратиться к родителям. Дети всегда смотрят на своих родителей и с них берут пример. И если вы приведете своего ребенка за руку изучать свой родной язык, и дальше уже ваш ребенок, когда подрастет и станет родителем, он точно так же возьмет своего ребенка за руку и приведет в школу татарского языка изучать родной язык. Наша культура богатая, красивая. Татарский язык сам по себе красив. Как будто мы разговариваем, как будто поем песню. И, конечно же, наш колорит, наша мощь, наша основа – это не только наша история, но и знание нашего татарского языка. Приглашаю вас всех, мы вас всех ждем в нашей школе Дуслык. Рәхим итегез, кадерле әти-әниләр, кадерле балалар, кетеп калабыз үзегезне. Балалар, мен специально келдім сізге қонаққа, сіздің білен татарша гына сөйләшергә. Сіз үзара между собой гел татарча сөйләшегез. Әти-әнигә тоже татарча эндәшегез. Әти-әнигез сезгә урысча эндәшсә, сіз әти-әниләргә әйтегез. Әйдә әле без өйдә гел татарча гына сөйләшәйек. Менә татар теле ул бик матур тел, бик бай тел. Шул татар телен кем белә, ул бөтен дөньяда да ул аны беләләр, аннан. Татар телен кирәк бик яратырга, ул бик кирәк тел ул. И киләчәктә дә сез үскәч тә татарча үзара сөйләшеп инде татар телен яратыгыз сез менә, и үзара сөйләшегез. Менә татар телендә бик матур әкиятләр бар. Нинди әкиятләрне беләсезме татар телендә? Ну, менә аннан соң әти-әниләрдән сорарсыз. Мәкаләләр, пословицалар татарча, әкиятләр татарча. Шуңар татар тел ул өйдә генә сөйләшергән татар теле түгел. Менә татар милләттә бар күп ученыйлар, күп шундый без алар белән гордимче, шундый кешеләр бар ученыйлар. Менә шуңар инде сез татар тарих бик бай тарих ул. Бик шундый белегез татар тарихны тоже кызыксыныгыз. И менә татарча үзара сөйләшегез, татар телен белегез, и сез үскәч
Ondan sonra тоже балаларыгызны öğretirsiz. Менә мин Мәскәүдә күрдем Мәскәү кыш бабайын. Шул Мәскәү кыш бабай әйтте миңа, менә балаларга бир подаркаларны биргәндә күчтәнәчләрне әйт. Бу подарок кыш бабай, бу татар кыш бабайы. Мәскәүдән татар кыш бабай бар. Менә ул сезгә күчтәнәчләрне тапшырырга кушты и әйтте, бу подарокларны бирәм, алар үзара и гел татарча сөйләшсеннәр дип. Мин нәрсә әйтәм кыш бабайга? Сөйләшәсезме татарча? Сөйләшәбез. Ну, татар телен яратыгыз. Сөйләшегез и үзара тоже аралашыгыз. Кыш бабай белән бергә Дед Мороз идет. Яңа ел безгә килә, значит Новый год. Кыш бабай белән бергә Дед Мороз идет. Яңа ел безгә килә, значит Новый год. Карлар оча, чаршы яна, яна ел килде бик тиз. Бары тик бәйхет, шатлык, күңелгә тынычлык бир. Поздравляю с Новым годом! Желаю счастья, здоровья и успехов в Новом году! Яңа ел белән, дуслар!